алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген бәрәкәтле гаилә тапшыруында яшьләрнең әти-әниләр белән бергә тору мәсьәләсен күтәрербез. Bütün problem dünyada kişi ikinci kişini özgərtə başlayır. En kübü bir yıl. Bir yıldan sonra ayrılırga gerek iki ailəge de. Nikahlarda isimlerini biləsinmi? Biləm deyib eytə Hazreti, yeşkine bir kız oturayındı. Biləm şul Hazreti, xarını tindi. Qudağıyım Miravay deyip söyleyeyim. Nigali son min abula aytgan, falan degan men özüm biləm. Nərsəyə gerek son? Birge turgan uçraqda en qiyini menga qalsa irge. Nu kichkinagina bir urush atganday atmaska uyratə meni qizlarga albatta. Kelip kirganlarda ne içindir özlerinin qagidələrini qoya başlayırlar şol gailede. Xotin qiz har vaqtda qiri chiqaydi sudan. Aql bilan kelsa, hikmat bilan kelsa. Әти-әни һәр вакыт изге җан булып саналган. Әмма яшьләр белән олылар арасында еш кына каршылыклар да тумый калмый. Моны төрле вакытта тәрбия алу, тормышка төрле караш һәм гомумән заманның үзгәрүе белән аңлатырга мөмкин. Олылар тормыш тәҗрибәсе белән уртаклашкан вакытта яшьләрнең үтәү түгел, хәтта тыңлап бетерергә дә сабырлыклары җитми башлый. Шушы ике буын арасындагы каршылыкны ничек җиңәргә соң, нинди психологик чаралар табырга һәм гомумән ислам кануннары буенча әти-әнигә карата без нинди мөнәсәбәттә булырга тиеш? Шуны ачыклыйк әле. İslam dinində gümumən alğanda əti-ənilərə qarata bik zor ixtibar etilə, bik zor hörmət göstərilirgə tiyiş deyə etilə. Bunda ailə işində qay vaxt yaşlardan şunday sözlər çığa, atıla, ul mənim əti-əni түгел, ул синең əti-ənilər, ни өчен мин аларны hörmət etергə tiyiş дигән кебек. Алыйк әле безнең татар халкын. Гомумән, без бит инде үзебезне һәр вакытта мөселман халкы, татар халкы дип әйтәбез, әйме? Шулай бит. Күпчелек кешеләр арасында, татар милләте кешеләр арасында. Һәм дә бездә дә гореф-гадәтләр бар. Каян килгән гореф-гадәтләр? Әлбәттә, алар бөтенесе дингә нигезләнгән татар халкында. Һәм безнең гореф-гадәтебездә, әгәр дә яшьләр өйләнә икән, һәм килен кияүгә чыгып, аның сүзе генә нәрсә тора? Кияүгә чыга. Шулай бит инде. Demək iri артыннан бара. Һәм iri артыннан яңа гаиләсенә кирип китә, иренең гаиләсенә. Һәм дә инде яңа әти-әниләр белән яши башлый. Шул вакытта никах вакытында ук хәзрәт кеше нәрсә дип әйтә? Кыз кешегә өйрәтеп куя. Бу яңа кешеләргә исемнәрен белсәң дә, Мин гомумән көләргә яратам никахларда, исемнәрен беләсеңме? Беләм дип әйтә хәзрәт, яшькенә бір кыз утыра инде, беләм шул хәзрәт, харыны тинде. Хар аларның исемнәре юк, анда апа да юк, абый да юк, анда әти һәм әни. Әйе. Бик җиңел бит. Рәхәт. Әти һәм әни. Ишар хәреф. Мин Руза апа күпме сүз хәреф әйтергә кирәк бит инде. Ой Аллам, Габдулла абый Нәрсәгә кирәк? Әти һәм әни. Яшь барлар өйләнешкәннән соң бит инде безнең хәзерге заманда аерым торырга мөмкинчелекләре булмаганлыктан әти-әниләр белән торырга мәҗбүр була. Бу очракта инде миңа калса шушы гаиләгә кергән килен кеше, ул бит инде башка гаиләдән, башка гореф-гадәтләр белән яшәгән. Шунлыктан аны менә ничек бар шулай кабул итә белергә тиештер гаилә, ир ягыннан гаилә. Бигрәк тә инде бу әни кешегә кагыла. Әни кеше акыллы, теге киңәш бирүчән булса, малайының холыкларын да әйтеп күрсәтсә, киленне кабул итсә, һәм инде киленгә үзләренең гаиләдә булган гореф-гадәтләрен, андагы кагыйдәләр белән таныштырып үтсә, бу очракта миңа калса бернинди дә низак булмастыр дип уйлыйм. Һәм инде әгәр дә шундый очраклар була гаиләләрдә инде Ни өчендер яшьләр безнең шул гаиләгә килеп кергәчтен андагы кагыйдәләргә буйсынасылары килми. Бу очракта әти-әниләр бөтен гаилә, алар бит инде бердәм гаилә булып яши башладылар. Өстәл артына утырып сөйләшү кирәктер дип уйлыйм. Инде әгәр дә гаиләдә нинди дә булса низак чыкты икән, алар аны шушы идән чыгарырга тиеш түгелләр. Гаиләдә булган низакны инде ир кеше әни ягында, хатын ягында кабул итә белергә тиеш.
татар мөселманнарда нәрсә әйтелгән, өйрәтелгән өлкәннәрдән безгә шушы килен кеше үз яңа әти-әнисен тыңларга тиеш. Урысча әйткәндә слушаться должен, тыңларга тиеш. Аның выходы юк. Ул кияүгә чыкты. Ул яңа гаиләгә керде. Ул ирнең әти-әнисе. Һәм дә шушы аятлары безгә, хадисләре безгә карасак, Коръәни Кәримдә Раббул Изза әти-әниләрнең дәрәҗәсе турында әйтә. Әстәгъизу билла. Ва қаза раббука алла та'буда илля ияһу ва бил валидайни ихсанан. Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадат кылыгыз һәм бүтән бернинди дә илаһи затка гыйбадат кылмагыз һәм дә әти-әнигезне хөрмәт итегез, аларны яратыгыз, аларга карата яхшы мөнәсәбәттә булыгыз. Дәвамлап әйтә Аллаһ Тәгалә, аларның икесе дә яисә берсесе картайса. Нәрсә дигән сүз бу? Нигә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтми, алар картайса? Аллаһ Тәгалә безгә искә төшерә. Картаю көненә бөтенсе җитми, кызганычка каршы. Аларның икесе дә яисә берсесе картайса. Вала тaqul lahum уфин. Аларга уф дигән сүзне дә әйтмәгез. Уф дигән сүз нәрсә дигән сүз? Уфулдама бала диләр безнең дәвәт идәниләр. Электән безгә нәрсә өйрәткән Гөлшат ханым? Уфулдама бала ата-анаңа. Каян алган бу сүз? Мен әйтәм бит, гурф гадәт ул Коръәнгә һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең хадисләренә нигезләнгән. Шушы аят сүзе ул. Вала тaqul lahum уфин, уф дигән сүзне дә әйтмәгез. Димәк, уф, уйлап карагыз инде менә, ничәмә гасыр элек уф дигән сүз Коръәннең аятына кергән. Уф туйдым, уф бәйләнмәгез, уф тагын нәрсә булды инде, уфылдама бала. Шулаймы? Аха, нәрсә әйтергә кирәк? Аңладык, уф дигән сүзне әйтергә ярамый, ишитажлымат белән күмәргә ярамый. Зур гынах дип санала. Әти-әнине рәнҗитү бик зур гынах дип санала. Аха, нәрсә әйтергә кирәк? Аллаһ Тәгалә үзе өйрәтә. Каулен кәримән ди. Матур, күркәм, юмарт сүзне генә әйтегез. Синең димәгендә әйткәндәй, авызыңнан сүз ишеп чыксын, әти-әнинең кулагына кирип, йөрәкләренә май бал кебек салынсын. Менә шул вакытта син бала, кияү, килен вазифасын үти торган буласың. Димәк, һәм үз әти-әнingне хөрмәт иткән кебек, син иреңнең дә, хатынның да әти-әниләрен хөрмәт итеп яшәргә тиешсең, мөселман кеше буларак. Шулай түгелме? Мөселман кешесенең хакыйкый мөселман кем диде пәйгамбәрбез? Кемнең теленнән, кулыннан, аның явызлыгыннан, аның нашарлыгыннан икенче кеше имин булса ди. Шул хакыйкый мөселман дип әйтә. Инде әгәр дә ирнең ата-анасы яшь кыздан, аның явызлыгыннан, аның нашарлыгыннан ул сакланмый икән, әти-әниләре, нинди ислам турында без әйтә алабыз? Нинди дин турында сөйлибез без? Әлбәттә, аның белән бергә әле кушып китсәк, өлкән кешегә хөрмәт күрсәтү, ислам дине бездә нәрсә әйтелә? Ул инде яшь кыз кияүгә чыкты икән, димәк бит инде егетнең, иренең әти-әнисе олы кешеләр була бит инде. Моңар үзләрендә әти-әни дәрәҗәсендә бит инде яшьтә. Димәк, biz аларны ничек хөрмәттергә тиешбез? Рәсүлебез әйткән, пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам, кимдә кимди яшьләргә карата мәрхәмәтсез һәм улларга карата хөрмәтсез, ул бездән түгел дигән. Менә шул да мөһим. Ким яшьләргә карата рәхмәтсез, мәрхәмәтсез һәм дә улларга карата хөрмәтсез, ул бездән түгел. Бергә торган очракта иң кыены миңа калса иргә. Яшь гаиләләрнең малайга була инде бу. Ир кешегә авыррак, чөнки янга әни ягында кабул итәргә кирәк, хатын-кыз ягында кабул итәргә кирәк. Күбрәк очракта ирләр бит инде безнең әни ягын нишләптер карыйлар. Андый очраклар да күп булгалый. Бар инде хатын ягын гына да гел хуплап торучылар. Монда ике якны да теге дөрестлеген тикшереп, бәлки шул киңәшләшеп, сорашып, сөйләшеп, шуннан соң гына уртак фикергә килергә кирәктер. Менә мондай очракларда инде теге низаклар чыккан очракта инде. Менә минем үземдә теге мисал итеп әйтәсем килә. Минем үз кызым да кайнана белән торды. Мин аны гел сөйлим, минем кайнанам Мировой дип.
Кодагыем Мировой дип сөйлим. Ни өчен дигәндә, ул бик акыллы хатын булып чыкты, бик акыллы әни булып чыкты, шундый яхшы тәрбияләгән малайын. Һәм дә инде минем кызымны ничек бар шулай кабул итеп, үзенең малайының нәрсә яратканын, нинди җитешле якларын, нинди җитез якларын барысын да сөйләп аңлатып бирде. Һәм инде алар бик яхшы гына торып, 1 елдан соң, 1 ел ярымнан соң үзләренең куышларын булдырдылар. Балалар иленешеп, әти-әниләр белән яши башлаганда, мөстәкыйльлекләрен югалта дип әйтеп булмый. Әгәр дә алар инде 1 елдан артык яши башласалар, бу очракта югалтырга мөмкинләр. Ни өчен дигәндә, алар бит әле бер гаиләдә 2 гаилә дигән сүз. Ул бит инде 2 семья, безнең тагын бер 2 дәүләт дигән сүз. Бер йортта 2 дәүләт яши дигән сүз. Шуңа күрә теге мөстәкыйльлек, мөмкинчелек бирмәсәләр, алар әлбәттә үзләренең мөстәкыйльлекләрен югалта башлый. Күбрәк әти-әнигә салына башлыйлар, балаларны калдыра башлыйлар. Күп очракта бит инде әти-әнинең кайнана белән кайнатаның бит аларның үз тормышлары да бар. Алар бит инде үз балаларын үстергән, үз гаиләләрен булдырган. Бу очракта менә яшьләргә миңа калса бераз гына акыллы булырга кирәктер. Әти-әнигә калдырып китергә түгел, бөтен эшне дә. Аларга үзләренә дә булышырга кирәктер. Һәм иң дөрес дип санаган менә минем фикерем, психолог буларак минем фикерем, ир кеше иләнгәндә, иләнергә уйлый икән, аның үз уясы булырга тиеш. Ул аны булдырырга тырышырга тиеш үз уясын. Әти-әни белән яшәү ул мөстәкыйльлекне чикли. Алар акрынлап кына шуларга салына башлыйлар. 60-ка жетсен бала, ана өчен һаман да бала диләр. Яшьләр үзләре мөстәкыйль гаилә булып яшәүләренә карамастан, әти-әниләр яшь кыналарга киңәш бирергә ашкына. Киңәш бирү генә түгел, гомумән, аларны үз кагыйдәләре буенча яшәтмәкчеләр. Ләкин һәр вакыт әти-әниләргә дә киңәш бирү яшьләр өчен файдалы булырмы? Әти-әниләргә дә әйтәсе килә. Безнең бит юк. Ул бит нигезләрдә тавыш чыга. Инде Җәлил хәзрәтебез әйткәндәй, бер кулны күпме селкетсәң дә һава гына йөри. Тавыш кашан чыга? 2 кул булганда. Димәк, бу мәсьәләгә дә хәзерге вакытта никахларда әти-әниләргә, димәк инде ирнең әти-әнисеннән сырыйм, хөрмәтле җәмәгать, менә мисал буларак. Әгәр дә без бер шешәкне, матур булган шешәкне, шешәк аткан шешәкне бер савыттан икенче савытка утыртсак, яңадан алып, нәрсә була ул шешәк белән? Инде әлбәттә әни кешеләр әйтә, хәзрәт авырый башлый. Шуннан да бераз шуңа ул тамырларын җәйер өчен. Матур гына киләчәктә дә шешәкләрен атып, тәмле җимешләр бирер өчен нәрсә кирәк? Вакытлыча суын сибәргә, кояшын астына куярга, сыйпап алырга, хәтта бүгенге галимнәр әйтә, сөйләшергә дә кирәк шешәк белән. Тәмле сүзләр әйтергә кирәк. Шул вакытта нәрсә? Шешәк атау. Ул тамырларын җәя, ныгый, һәм хуҗасына кем аны утыртты, карады, ул аны шатландырып яши. Шулай түгелме? Менә яңа әти-әниләргә дә гел әйтәм. Менә хәзер шушы шешәгебезне алабыз без. Менә ул кыз инде, ул шешәк сыман. Аны алып, сезнең гаиләгезгә утыртабыз инде. Һәм сезнең мәрхәмәткә бик тә өметләнәбез. Беренче вакытта шешәк эшенгән кебек, бу кызга да авыррак була. Гомер буе үз әти-әнисе белән яшәгән, үзләренең гаилә эчендәге булган гореф-гадәтләре, сезнең гаиләгез эчендә бәлки үзегезнең гореф-гадәтләре, бөтенесенә ничектер күчеп бетер өчен бераз вакыт кирәк. Өйрәнү кирәк, вакыт кирәк, ияләнү кирәк. Шулаймы? Шуңа күрә Аллаһ хакы өчен шушы кызыбызны рәнҗетмичә, беренче вакытларны сыйпабрак торып, кирәклечә суын сибеп, кирәклечә кояшын биреп, тәмле сүзләрен әйтеп, һичшиксез нитмәгез дә, борчылмагыз, һичшиксез бу кыздан сөй-хөрмәт күрәчәксез. Гаилә тормышында гел яхшы гына бармый, төрле тавыш шыгу да чыга бит инде. Бу очракта кайната, кайнана,
Бәлки аларга да сабыррак булырга кирәктер. Өлкән кешенең бит инде аның акылы күбрәк, алар күбрәк яшәгән кеше, һәм дә инде яшьләргә кайбер очракларда алар киңәшенә дә колак салырга кирәктер дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, безнең кайнаналарыбыз, без инде беләбез, бик күпне беләбез, сез нәрсә беләсез соң әле гаилә тормышында дип, аларның тормышына тыкшынып, аларның араларын бозу очраклары да аз түгел хәзерге вакытта. Аларга бераз гына сабыр булып, дөрес юлны күрсәтә белергә кирәктер дип уйлыйм инде. Аннары соң килен бит әле ул килгәч тә уңайсызлана. Теге ашау мәсьәләсе дә монда, акча тоту мәсьәләсе дә килеп баса бит инде бергә торганда. Бәлки бу очракта менә аларга ничектер уртак фикергә килеп, уртак бюджет булдырырга кирәктер. Гаилә башлаганда алар тарсынып тормаска, бер-берсеннән уялып тормаска, бу минеке, бу синеке дигән нәрсә күп очраклар бар бит инде безнең. Бергә торганда түләү дә бар анда, ашау мәсьәләсе дә килеп туа, балага ибр алу мәсьәләсе дә килеп туа. Шушындай очракларны теге аңлашылмаучанлыклар булмасын өчен, бәлки гаилә бюджеттан иң беренче көннән үк карарга кирәктер. Кем анда ашарга пешерә, кем анда өйне җыештыра, кем анда йорт эшләрендә тагын нәрсәдер эшли, ирләр өчен, хатын-кызлар өчен, бәлки кайнана белән килен хатын-кыз өчен бүлешергәдер, әти белән малай инде үзләре арасындагы ирләр өчен бүлергә кирәктер. Акыллы һәм сабыр булу күбрәк очракта ни өчендер менә өлкәннәргә кайтып кала. Яшьләргә дә бераз сабыррак булсалар иде, һәм инде әти-әниләрнең сүзләренә колак салсалар иде. Монда менә минем киңәшем шул. Гаилә тар калмасын, гаилә дус тату яшәсен дисәң, һәр вакытта да бер-береңнең фикеренә колак салып, уртак фикергә килә белү. Сабырлык, бер-береңне ничек бар шулай кабул итәргә өйрәнү, һәм инде низакларны ничектер җайлап кына җибәрергә, аны идән чыгарга кирәкми. Пәйгамбәрбез әйткән, яшьләргә карата мәрхәмәтсез булсак, һәм улларга карата хөрмәтсез булсак. Димәк, без дә олы кешеләр буларак, башта шушы кызларны, киленнәрне, кияүләрне бераз гына аларга мәрхәмәтне күрсәтергә тиешбез. Шулаймы? Олы кеше буларак. Дөрес юлны күрсәтергә. Соңыннан алардан хөрмәтне күрәбез. Шулай түгелме? Ул менә бик күркәм гамәл булыр иде дип уйлыйм мин. Һәм кыздан да сорагач, шулай түгелме, кызым? Шул хәзрәт ди. Мен әти-әниләргә сөйләгәндә дә аның кулагы да ишетә бит. Шулай түгелме? Шунда да көлеп әйтәм, я сделал все, что мог. Дальше нәрсә? Киләчәктә синнән тора. Шулай түгелме? Һәм тагын бер әйбер бар. Төрле бар гаиләләр. Әти-әниләр дә төрлечә кабул итә. Әни кешегә бигрәк тә малайын өйләндергә бераз авыррак була бит инде. Ул инде психология ягыннан да аңлатыла ул мәсьәләләр. Кызга әйтәм, гел. Нәрсә булсын, нәрсә генә булмасын. Син яшьрәк, ул улырак. Син килен, ул әни. Син аларга хөрмәт күрсәт һәм сүзен тыңла. Шул вакытта кадерле килен буласың. Кичкенә генә бер урыша әйткәндәй отмазка өйрәтәм инде кызларга, әлбәттә. Бүтән сүрәләрне ачсам хәзер аннарсын миңа никахка килергә дә кызык булмый инде. Но никах вакытында онсын да аңлатам. Бик тә инде юк булса инде менә, ярар әни дип әйт. Ирем кайткач сорармын. Кем малайыннан сорыйсың? Аның малайыннан сорыйсың бит инде. Шулай бит. Әни дә әйтә, карале инде субханалла яхшы киленләкте миңа. Малайның сүзсез бер нәрсә дә эшләми. Субханалла, машалла дип әйтә. Бөтенесе көлә. Хатын-кыз һәр вакытта кыры чыга инде судан. Акыл белән килсә, хикмәт белән килсә. Аннары соң бит әле безнең ир кеше гаиләсендә генә тормый. Без хатын-кыз. Хәзер бит инде ирләр дә хатын гаиләсенә килеп керә. Бу очракта ирләргә миңа калса тагын да кыенрак дим инде. Аның теге чын ирад дим инде мин, ул хатын-кыз гаиләсенә килеп керми инде бер кайчанда. Үзен ир кеше, мин чын ир кеше дип санаган кеше, ул я булмаса фатир теге снимать итеп чыгып китәләр инде алар. Айрым яшәргә бар шундый булган очраклар, мөмкинчелекләре булмый.
вакытлыча. Бу очракта инде ир кеше килеп керә хатын гаиләсенә. Аңа бигрәк тә кыен. Хатын кыз әле ул безнең ничектер тиз еләнә, ничектер әйтәләр бит инде приспосабливается. Хатын кыз бит инде ул ниндидер теге гибкий дип әйтәм инде мин аны. Менә шундыйрак безнең хатын кызларыбыз булдыра алалар. Әйрләргә кыен. Ни өчен дигәндә, аның әле беренчедән өстәл янына килеп утыруы да кыен аның өчен. Анда бит әле тагын бар теге кайнана төшче дигән кеше. Алар өчен. Ул аны ничек кабул итә? Әгәр дә ул аны үз малае кебек кабул итсә, теге кызының ире итеп, үз малае кебек кабул итеп, 3 айдан да артык торуда мәгънә юк миңа калса. Артык узак торган сайын бер-беренең теге кимче ниндидер инде аның хата кимчелекләрен күбрәк күрә башлыйбыз. Шуның өчен 3 ай. 3 ай иң күбе 1 ел. 1 елдан соң аерылырга кирәк, ике гаиләгә дә. Айрым тора башларга кирәк. Теге әйтәләр, бер ерактагы кояш якын була, килсәң кунак, китсәң ерак. Шулай яшәгәндә генә гаилә тормышы теге яхшы барар, аерылулар булмастыр дип уйлыйм мин. Никахтан соң гаиләдәге һәр кешенең тормышы үзгәрешләр кичерә һәм һәркем дә бу ситуацияны үзенә җайлаштырмакчы була. Ләкин шунысын онытмыйк. Иң элек үзгәрешләрне тирә-юньнән түгел, ә үзеңнән башларга кирәк. Яшь киленгә гаиләгә килеп кергәч, үзенең теге законнарын куярга кирәкми. Ул гаиләне өйрәнергә тиеш. Сабыр гына, тыныч гына күзәтеп өйрәнергә тиеш. Килеп кергәннәрдә ни өчендер үзләренең кагыйдәләрен куя башлыйлар шул гаиләдә. Чөнки ул гаилә инде ул күптән килә, аның үзенең әйтәм бит гырыф-гадәте, үзенең теге кагыйдәләре буенча яшәп өйрәнгән гаиләне ни өчендер яшь килен үзгәртергә тырыша. Бу очракта теге төрле низаклар килеп чыкмасын өчен, бәлки яңа читтән генә күзәтеп, карап, сорашып, сөйләшеп, шулай йөргәндә бик акыллы булырга тиеш монда яшь килендә. Бик акыллы булырга тиеш. Теге үзенең амбицияларын читкә куеп торырга кирәктер миңа калса. Менә мин шулай телим әле, минемчә була әле дип, каты иттереп әйтүдән тыелып кала белергә тиеш. Хатын-кыз. Һәм дә инде ул ирен дә каршы кытыртырга тиеш түгел. Әти-әниләренә каршы. Әгәр дә була шундый гаиләләрдә шундый теге сүзләр инде, әтисе, әнисе үзенең малаен ни өчендер килен алдында яманлый башлар. Бар андый очракларда. Бу дөрес хәл түгел. Ни өчен дигәндә, монда менә киленгә бик акыллы булып, үзенең ирен защищать итүдән мине, үзенең ирен яклый белергә тиеш. Чөнки әти, әнисе үстергән бит инде аны шундый иттереп, аңа бит килен гаепле түгел. Ул иләнгәч кенә булышмый башладылар, менә безгә диләр инде. Алай дөрес түгел инде ул. Ул моңанчы да шулай булган. Хәзер инде чит кеше килеп кергәч, ир бит инде малай күбрәк үзенең игътибарын юнәлтә хатынына. Алар хатын белән яши башлыйлар, аерым тормыш башланып китә, каядыр барасылары килә, нәрсәдер эшлиселәре килә. Яшьләрнең бит инде үз тормышлары, аларның үз тормышлары. Менә монда инде килен кешедән бик, киленнән бик күп торадыр дип уйлыйм мин. Чөнки хатын-кыз белмим. Хатын-кыз ирне ир иткәндә хатын диләр, ирне чир иткәндә хатын. Бу дөрес элгелектән килгән сүз инде ул. Шул вакытта ирен поддерживать итәргә тиеш. Һәм инде кайнана, кайната белән дә уртак фикергә килә белергә тиеш. Шулай ни ярар, шулай эшләп карармын дип әйтүдән тел изелеп төшми бит әле ул. Кирлек, тәкәбберлек ул һәр вакытта кымаушаулый кешегә. Яшәвендә кымаушаулый. Тәкәбберлек. Нигә әле соң миңа булай әйткән, фәлән дигән мин үзем беләм. Нәрсәгә кирәк соң? Әгәр дә безнең коллега психологлар әйткән кебек, если самооценка яхшы булса, кешенең, аны ни әйтте ни әйтмәде ни. Менә күбрәк яшьләргә шул үстеннән эшләгез, кешене үзгәртеп ятмагыз. Үзегезне үзгәртергә тырышыгыз. Бөтен проблем дөньяда кеше икенче кешене үзгәртә башлый. Менә бөтен гаилә проблемасы, бөтенесе шул.
Берсесе дә үзен үзгәртергә теләми. Бөтенесе келін әти-әниләрне үзгәртә, әти-әниләр киленне, кияуне үзгәртә, ир хатынны үзгәртә, хатын ирен үзгәртә. Вот рәхәтләнәләр, күмәкләшеп, талашып, име. Ә мәсьәлә бит икенчедә, дин нәрсәгә бирелгән безгә? Кешене үзгәртергә штук. Дин бирелгән ин әүвәл үзеңнең ичке дөньяңа карап, үзеңне үзгәртергә. Сиңа карата инде тирә-якта үзгәрә. Бер ул безвыходная ситуация, ул бер кая китеп булмый. Ул шулай эшләнгән. Или үзгәрә, или юлларыгыз аерыла. Шуңа күрә яшьләргә гел әйтәм, иң мөһим аралашкан вакытта да һәр современный реалиядә инде тормышыбызда яшьләр аралашкан вакытта бер фикерле кешеләр белән аралашыгыз. Әгәр дә син күп укыйсың икән, әгәр дә син үстеңнән эшлисең икән, әгәр дә син дингә мөхәббәтле кеше икән, ниме? Син нәрсә шундыйрак кешене кара. Икенче кеше белән сиңа кызыкта булмый. Ул сиңа артыңнан өлгерми. Өлгермәсә, нәрсә була? Һәм дә яшьләр килеп сорый бит инде, хәзрәт менә намаз укымый кыз, нәрсә эшли? Мен әйтәм, син белән аралаштым. Дингә карашы ничек? Шул бит мөһим. Намаз укучы кешеләрне без бик күргәнебез бар. Аларга ни Коръан, ни хадис, бөтен әйбер үз ягына гына борырга. Эме. Ул бит дин түгел бит инде. Эме. Аннарсын ул күп 3-4 хадис белеп намаз укый ул, һәр вакытта сиңа әйтәчәк инде. Менә хадистә шулай дигән, син миңа шулай эшләмисең. Ничек аңар әйтелгән карамый ул. Менә бөтен гыйлем, бөтен дин ни өчен кирәк? Икенче кешегә төртеп әйтергән. Нәрсәгә кирәк инде ул? Әгәр дә бу кыз мен әйтәм, дингә хөрмәтле икән, гаилә эчендә дингә хөрмәтле икән. Димәк, аның Аллаһ Тәгаләгә карата мөхәббәте бар. Менә шул мөхәббәтне сүндермә. Сиңа белән аралаша, дингә синең белән аралаша, кияүгә чыгып мен әйтәм, Аллаһ белә бит инде. Намазга басып китер. Аллаһ Тәгаләгә тулайым таный башлый. Мәчеткә йөри башлыймы? Име. Күркәм гаиләгезне кырасыз. Андый мисаллар да бар безнең, Алла рәхмәте. Шулай дини егетләр, намаз укый торган егетләр, гади татар кызын алып, өйләнеп, ул кызлар киләчәктә менә дигән хатыннар булып, менә дигән шулай ук балаларын тәрбияләп, шулай ук инде киләчәктә намазларын укый башладылар, Алла рәхмәте, явылларын да килгәннәр үз вакытында. Әмма тегеләре бик басмаганнар. Алар менә шул йомшаклык аша үзенең үзгәртүен күрсәтеп, ул кешеләр дә үзгәрә. Урысча әйткәндә, потенциалны күрергә кирәк, ниме кешенең? Ымтылуы бармы ул якка? Ымтылу булмаса, димәк сез абсолютно төрле нидә сөйләшеп яшисез менә. Төрле уровеньдә. Кайсы югары, кайсы нирәк әйтмим, ул мәсьәлә түгел. Дөрес аңлагыз. Безне төрле кеше карый, бу хәзрәт име только дин кешесе яхшы дип. Юк, андый сүз түгел, һичшиксез дә. Гомумән алганда төрле сөйләшү уровене дип әйтик, һәм төрле ничек дип әйтик инде. Интересы разный. Шуймы? Интересы разный булгач инде нәрсә эшлиләр? Алар бу кеше бу якка карый, бу кеше бу якка карый. Гаилә ул урысча әйткәндә союз двух личностей. Менә шуңар кайтырга кирәк безгә. Пәйгамбәрбез алейһиссәламның дәвренә кайтырга кирәк. Аның аңлатуына, аның тормышына карарга кирәк. Ул бит хатынны алганда үзенә рабыня алмаган, да, образын әйткәндә. Кыл үзенә эшләмәгән, моны эшләргә тиесең. Шаунама, тик кенәдер. Бездә гел шулмы? Гаҗәеп, каян ул кырыслык килгән ул бездә име? Нәрсәгә килгән ул шулай? Пәйгамбәрбез алейһиссәламның гаиләсенә карасаң, аның хатыннарыннан килеп сораганнар бит инде, сахабалар. Рәсүлебез үлгәннән соң да, алейһиссәлам. Нинди иде пәйгамбәрбез? Нәрсә диде? Кана хулқухул Qur'an. Аның ахлагы Qur'an иде. Qur'анда Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә пәйгамбәрбез турында? Estaiz billah walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Әгәр дә син каты бәгырьле булган булсаң, әллә нинди хакыйкатьне сөйләсәң дә, алар синнән качып бетерләр. Пәйгамбәрбез йомшак күңелле, мәрхәмәтле иде.
гаиләсендә ярдәмче иде. Менә шул сорауга да җаваптыр инде. Пәйгамбәрбез гаиләдә ярдәм иттеме соң вообще хатынына дигән кебек, нәрсә булса да эшләдеме? Аның тормышына карасаң, сахабалар сораганда Гайша анабыздан, ул әйтә, нәрсә гади кеше менә эшли иде, ярдәм итә, ул бөтен әйберне, хәтта кәҗәне дә салды, Бездә, мин ул хатын-кыз өчен эшләргә тиешме соң әле? Бездә гел кирену әлләнче шунда, тәкәбберлек күрсәтү ул нәрсәме соң ул, Минемчә, ул хәзер килә нереализован, что ли, какая-то. Опять-таки, ул менә бер төрле самооценка. Ир кеше әйтә, бу хатын-кыз нәрсә мин аны эшләргә тиешмен? Мин үзем дә шул. Теге кешенең әйтү түгел. Һәрбер әйткән сүзем үземнең тормышымнан. Аллаһка шөкер. Үзем дә шул мен. По крайней мере, элекке вакытларда идем. Үстеннән эшли башлаганча кадәр. Нәрсә әле бу хатын-кызның эшен мин эшләргә тиешмен? Минем дусларым бар. Аллаһ Тәала шулай тормышларын биргән. Шулай күрсәткән. Шундый сынаулар биргән, Гөлшат ханым. Аллаһ Тәала күрсәтмәс. Ул әйтә, дустым, мин хәр ашарга да пешерәм ди. Потому что хатын балаларны карый ди. Ашарга да пешерәм ди. Идәнен дә жуам ди. Элек бер 3-4-5 ел элек миңа әйтсәләр иде, кардаш, син шулай булачаксың, мин аның йөзенә көлерим ди. Аллаһ Тәала шулай дөньяны бирде, тормышымны. Бөтен бер бар. Бөтенсе яхшы. Но бар берничә кимчелек тормышта. Аллаһ Тәаланың сынавы. Ул аны кимчелек дә дип әйтми. Ул бүләк ди. Аллаһ Тәала мине шулай үзгәртте ди. Ул миңа күрсәтте ди. Минем кимчелекләремне. Миңа авыр түгел. Бер дә гаиләм өчен кирәк булса, эштән чыгып кайтам, ашарын да әзерләп куям. Балаларым белән нитәм инде шөгыльләнәм. Укытам нитәм ди кирәк булса. Чөнки Аллаһ Тәала сынаулар җибәрә. Аллаһ Тәала аларга күтәргә насыйп итсен, ул сынауларны Алла бирсә, әмма мин дә күреп торам, аларның тормышлары да үзгәрә, алар үзләре дә үзгәрә. Яхшы якка дип әйтик, Аллаһка шөкер. Менә үзем дә шул. Нәрсәгә бу? Хатын эшен мин эшләргә тиешсең. Хатын-кызлар да шулай. Бу бит ирләрнең эше. Кем әйтте соң аны? Ничек бүленәсең ул? Ирләр эшенә, хатыннар эшенә ничек бүленә? Пәйгамбәрбез алай ничектер бер төрле бүлмәгән дә. Кирәк булса, кәҗәсен дә салган, кирәк булса, ашарын да пешергән. Шулай түгелме? Шуңа күрә нәрсәгә килдек без инде, Гөлшат ханым? Тормыш ул шундый хәл, үстеңнән эшләргә кирәк. Гаиләдә ике гаилә арасында низак килеп чыкмасын өчен әйтәләр бит әле, әгәр дә син шушы булган ситуацияны үзгәртә алмасаң, аңа булган карашыңны үзгәртергә кирәк. Монда әлбәттә инде өлкән буын үзен берничек тә үзгәртә алмый. Әгәр дә алар шулай тәрбияләнмәгән икән, сабыр кеше ул һәрвакытта сабыр итеп кала белә. Бигрәк тә менә бу ике гаилә яшәгәндә кайнанага авырлык төшә. Иң авыры кайнанага. Акыллы булып калу аның ягында. Кайнана ул әти кеше белән дә сөйләшә, ул малай белән дә, ул килен белән дә уртак тел таба белә. Иң мөһиме кайнанайга акыллы булып кала белү һәм инде үзенең теге акыллы киңәшләрен бирә белү. Инде килен кешегә шуны тыңлап кабул итә белергә кирәк. Безнең яшьләребез нишләптер әйткән киңәшләрне теге әйтәләр бит әле, на штыки воспринимать дип. Кабул итә белмиләр. Ни өчендер? Менә бу очракта инде ике хатын-кызга, ике гаиләнең хатын-кызына да бик акыллы, бик сабыр булып, шул ситуациягә булган карашны үзгәртә белергә кирәк вакытында. Туктап кала белергә кирәк. Кайсына булса да юл куя белергә кирәк. Юлны куярга кирәк яшьләргә. Яшьләр юл куя белергә тиеш. Безнең яшьләр хәзер бик амбицияле. Алар бер кайчанда юл куймаска дигән куя белмиләрме? Шулай тәрбияләнгәнме безнең яшьләребез хәзер?
Һаман бит инде өлкәннәр ел куярга тиеш түгел. Алар бит инде үз вакытында торганнар кайнанасы, кайнатасы белән. Күпмедер еллар. Хәзер инде ул тагын шул килен ролен үтәп кала. Менә безнең кайнаналарыбыз күбесе килен ролендә кала ни өчендер. Хәзерге заманда. Ул үзен кайнана итеп хис итәргә тиеш. Аны инде килгән килен шулай эшләргә тиеш. Ике яктан да миңа калса бик акыллы була белергә кирәк. Сабыр и менә шушы низакларны дөрес кенә иттереп икенче юлга бара белергә кирәк. Сабыр төбе сары алтын ди. Элеккедән килгән гадәт. Иң хәерлесе кем? Иң хәерлесе беренче адым ясаган дигән. Ике кеше талашкандан соң Рәсүлебез әйтә алейһиссалам. Иң хәерлесе алардан. Ул әйтми кем виноват түгел анда, кем дөресен сөйли, кем дөресен сөйләми. Имма һәрбер кешендә үзенең хакыйкат. Рәсүлебез аны аңлаган алейһиссалам. Имма ул аны айырып тормаган. О, давай, менә бит синдә хакыйкат, да, менә мала юк. Ике кеше әрләшкән икән, иң хәерлесе кем беренче адымны ясый дигән. Кем прав түгел, ә кем беренче адымны ясый. Менә ничек дип әйтик, тавыш бетсен дип дуслашсыннар. Менә кем беренче адымны ясый, ул хәерлерәк дигән пәйгамбәрбез. Менә бу мәсьәләдә дә кайтыйк инде шул икенче бер хәдискә. Ул әтиәниләргә дә кагылышлы, ул сабыйларга, шул сабыйлар дип әйтим, мин кай вакыт ул яшьләребезне яшьләребезгә кайтсагымы, шул бер хәдис бар. Яшьләргә карата мәрхәмәтсез, улларга карата хөрмәтсез. Пожалуйста. Икесендә дә мөмкинчелек бар. Әтиәни каралы, булар яшьләр бит әле шамалап та битермиләрдер инде. Ярар, Рәсүлебез әйткән бит инде, мәрхәмәтле булыгыз дип, име. Һәм иң хәерле кеше кем беренче адым ясаган, име. Мин шулардан булыйм әле, изгелеккә ашкыным әле, игелек эшләп калыйм әле дип, беренче адымны ясап, ул изгелек эшли. Киленме, кияүме үз ягыннан каралы, ул олы кеше бит инде, аңар барбер авыррак беренче адым ясарга, чөнки бит инде мин яшь кеше. Икенче яктан мин бит инде беренче адым ясарга тиеш кебек. Аннан соң Рәсүлебез дә әйткән, кем улларга хөрмәтсез, име, мин хөрмәтемне күрсәтеп, башымны иеп, име килеп, гафу итегез инде, чыннан да миндә дә кимчелекләр булды бит инде дип. Аны бит инде кирәк ми сразу все признавать. Да, я был неправ дип. Нисеге кирәк инде. Монда һәрбер кешенең үзенең хакыйкаты. Әмма үз ягымнан миндә дә кимчелек бар бит инде. Ну бар бит инде ул һәрберебездә. Бар. Шуңа күрә миндә дә бар бит инде. Гафу итегез. Чыннан да мин нәрсәдер сезне рәнҗиткән булсам, гафу итегез мине дип башыңны иеп килсәң, кадерле килен, кадерле кияү буласың. Ул авыр эшләргә, Гөлшат ханым, бик авыр. Мен аны бит инде булай гына теге күктән сөйләп утырмыйм. Үзем үтмәгән булсам. Әмма аны эшләсәң, гафу сорауның ул менә әши ул, авыр ул. Име. Это как пилюля. Дару сыман, име. Башта кабасың әши ул. Кабасы да килми аны. Әмма жытканнан соң, шифа күргәннән соң, аның нәтиҗәсе матур. Аның нәтиҗәсе күркәм. Нәтиҗә тынычлык, нәтиҗә бәхет, нәтиҗә күңелең тынычлыгы. Иң мөһиме шул. Шуңа күрә монда динебез әввәл әлбәттә олы кеше инде. Менә күбрәк яшьләргә инде. Күбрәк яшьләргә баш иеп, әтиәни гафу итегез инде. Чыннан да берәсенә кирелек эшләгәнмендер инде. Гафу итегез, тырышырмын. Әйе. Шул әйберне онытмаска кирәк. Рәсүлебез әйткән нәрсә сез үз әтиәнигезгә күрсәтәсез. Аллаһ Тәгалә сезгә сез кебек балалар, үзегез кебек балалар бирер. Һәм алар сезгә аны кайтарыр. Җиңел бит инде. Татарлар нәрсә әйтә? Дөнья түгәрәк, әйләнә дә кайта. Ишкенлек дөнья. Ишкенлек дөньяда беренче көнне без яшәдек уже, Гөлшат ханым. Мин һәр икенче көнендә яшим дип хис итәм үземне. Өйләндем, балаларым бар, Аллаһка шөкер. Менә өченче көн кайчан була? Инде үземнең балаларымны өйләндереп, кияүгә чыгарып, Алла бирсә, менә картаю дип әйтик инде. Өлкән бабай булып, менә ул өченче көнем булыр, Алла бирсә. Беренче көн узды уже. Сабыйлык.
Екінші күнде яшейбіз. Әлі бұрылып қарасаң, артқа тез уздымы? Бір мезгіл. Шушы бір мезгіл тұрмышта, біз уже орында табабыз бір-біріміз білен талашырға. Бір мезгіл дүнияда. Вақыт жоқ. Ешерге дейтім, сіздің вақытыңыз жоқ. Дұрақланып ерге. Рахатланып ешерге генә вақыт бар. Рахатланып ешер үшін бүтін мүмкіншіліктер берген Аллах Тәала. Олар бүтінісі бар. Торак мәсьәләсе тиз генә хәл ителмәсә дә, иң мөһиме йортыгызда бәрәкәт булсын. Шуның белән тапшыруыбызны төгәлибез. Хозур ТВ телеканалында очрашканчага кадәр.